Assalamu alaikum qardaşlar. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nabiyina Muhammad ve ala alihi ve ashabihi ve sellim. Biz sizin менен iki kitap okuyup sıktık. Ramazan ayı turahında hem şulay doğa kılуу turahında. Hazır şuluk avtorдың, şuluk galimдин üçüncü kitabın başlayбыз. Бәләкәй генә kitap, lakin mühim. Бұл kitapтың ismi atamağı mana артта ябештирилген Tajdidul iman дип атала. İmanды яңыртуу. Не үчүн бұл mühim, kardeşler? Чөнки ураза тотуп та дұға кылып йөргән кешеләрнең дә кай вакыт имандары кәмеп китә бит инде бит. Һәм иманды һәр вакыт ныгытып тору кирәк. Кызганычка каршы тарихта ислам диненнән сыгып киткән галимдар булган хатта. Ябай кешеләр түгел. Бұл эш кызганычка каршы Пәйгамбәрбез заманында Алла саллаллаху алейхи вассалам булган. Кемгә Алла Таала тура юл бирә. Кем иман югалта инде әлбиттә, ләкин ошо иманды югалту бәлаһендә кеше үзе гаепле була. Әгәр кеше үзе гаепле булмаһа, тимәк без әйтерлек Алла Таала ниндидер бер бахыр кешене алала, иманһыз калдыра, мәхрүм итә дип. Улай түгел, әлбиттә кешенең үзенең берәй гаебе, гөнаһы бар. Һәм ошо бәләгә эләкмәс өчен, кардәшләр, без һәр вакыт үзебезнең иманыбызны ныгытып, яңыртып торга тиешбез. Мына үзебезнең телефоннарны көн сайын бит инде токка тыгабыз бит. Батарейка утырмаган өчен. Мана шулай ук кешенең күңеле, иман. Китап әйттем, кыска гына, файдаһы күп булыр дип уйлайм. Китаптың 5-нче битеннән башлайбыз. Әйткәндәй, мына без укыган китапларны алып барабыз. Чөнки күп кеше барыбер әз генә булса гарәпчә белә. Ошында әйтелгәннәрнең, тәрҗемә ителгәннәрнең барыһын да һез карап, ошо PDF-ка карап, күзәтеп бара аласыз. Без монда бәлки 1-2 сүзне төшереп калдырабыздыр, бәлки, ләкин тулыһынча укырга тырышабыз бит. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элхамдүлиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала абдиллахи ва расулихи ва халилихи набина Мухаммад ва ала али ва асхабихи эджмаин. Без сезгә аңлаттык, кардәшләр, дога кылганда, я белем алганда, ниндидер яхшы эште башлаганда, Алла Тәгаләгә мактау әйтеп, Пәйгамбәрбезгә саллаллаху алейхи вассалам салават әйтеп башларга кирәк. Мана шуга ошо 2 юл язылган китаптың башында. Арттабан. Тәрҗемәһен һез беләгез инде, ул барыбер. Алла Тәгаләгә мактау, Пәйгамбәрбезгә саллаллаху алейхи вассалам салават. Безнең башкортларга дин дигән төркемдә ниме ул салават, уның мәгънәһе ниме һәм ни өчен әйтелә, буның турында айрым хатта бер тавыш хат бар. فإن الإيمان أهم ما يجب على العبد العناية به. إيمان тый кеше өчен, кул өчен, монда хәрфи тәрҗемә шулай ителгән. Кул өчен ихтибарга лаек булган иң мөһим нәмә في هذه الحياة, был тормышта. فهو أفضل ما اكتسبته النفوس. Һәм был тый иң кадерле, иң фазилатлы нәмә безнең күңелдәребез үз иткән, күңелебез, йөрәгебез кабул иткән нәмәләрнең иң нәфис, иң кәрәкле, иң кадерле нәмәһе ул әлбиттә иман. Ва хассалатул кулуб. Күңелдәр үз иткән, йөрәктәр алган, киреткән үзенә. Ва нала бихил абду ар-рафата фи дунья вал ахира. Һәм был нәмә менән кул ошо дөньяла бөеклек ала үзенә. Ниндидер кадер, кыйммәт, дәрәҗәгә лаек була кеше ошо иман аркылы. Бәл инна кулла хайрин фи дунья вал ахира мутаваккифун ала al-имани as-сахих. Бүтін хәйр, изгелек ошо дөньяла һәм ахиратта нимәнең өстендә тора ди? Сахих
имандың өстендә тора. Фәйенбәй аля кулли абдин муъминин насихин ли нафсихи ан ятафаққада иманаху. Һәр бер кул мөмин булган, үзенә изгелек теләгән, үзенә насихат эзләгән. Менә насихат дигән нәмәне без кайһы вакыт тар гына мәгънәле аңлайбыз бит инде, кемгәлер барып нимәлер өйрәтергә, әйтергә. Ләкин кеше тәүдә үз-үзенә дөрестлек, ихлас, насихат эзләргә тиеш, үз-үзенә буны әйтергә, ягъни ан ятафаққад иманаху. Һәм кеше үзенең иманын барларга тиеш. Ятафаққад дигән сүз гарәп телендә ул нимәнелер карау, тикшерү, башкорт телендә барлау дигән сүз бар бит инде бит. Мәсәлән, берәй командир тезеп куяла үзенең солдаттарын, карай. Кем нинди хәлдә, әзерме бөтәһеләр, теге коралдары майланганмы дигән сымаграк. Ошо осмотр дип атала бит инде рус телендә. Гарәпсә тафаққуд, барларга тиеш. Ягъни кеше үзенең иманын ян-яктан. Кызганычка каршы кайбер кешеләр машиналарын ныграк карайдыр имандарына караганда. Ва ан янзура фи халихи ма'ал иман. Үзенең хәленә карарга тиеш кеше ошо иман менән. Уның иманы нинди хәлдә? Кешенең үзенең хәле иманы менән нинди мөнәсәбәттә икән? Хәл имануху фи намаин ва кувватин ва зияда. Хорай, иманы арту, көсәю һәм өстәлү халәтендә микән? Менә шуны без карарга, тикшергә тиеш. Ау аннаху би хилафи залика илля ваханин ва дафин ва нақс. Аллати кирехинсә, ул хәлһезләнә, көсһезләнә һәм етешһез хәлгә киреп бара микән? Бәл ма ауҗа ахваҗаху иля таҗдидил иман. Нитиклем без мохтаж ошо иманды яңыртуга. Ва саи фи татмимихи. Уны камил кылырга тырышуга нитиклем без мохтаж. Вал хазари мин мунқисатихи ва муд'ифатихи. Һәм без хак булырга тиешбез, ана шул иманыбызны көсһезләндерә, я бөтенләй юк итә торган нәмәләрдән хак булырга тиешбез. Ва саи фи тaqwiyatihi. Ынтылырга, тырышырга тиешбез, көсәйтергә иманыбызны. Фа иннал имана ta'tarihi умурун кафира тунқисуху. Иманга күп ниндидер эшләр тәэсир итеп, уны көсһезләндерә. Мин фитани дунья ва васависи шайтан. Нимәләрдән, мәсәлән, ошо дөньяның фитнәләре, шайтандың вәсвәсәләре ва Курана иссу һәм насар дуслар. Бunda карин дигән сүз кулланылган бит инде, кардәшләр. Менә һез беләһегездер бәлки, хадистә әйтелгән, һәр бер кешенең эргәһендә йөргән шайтан була, ул карин дип атала, карин. Ләкин бunda ошо карин дигән сүз күплектә кулланылган. Курана. Тимәк, улар бернисәү була ала. Аслап та кешенең эргәһендә йендәрдән дә, кеше затыннан да шайтандар күп була. Хатта менә ниндидер берәй, әйтәйек, классташыгыз, хатта туганыгыз булһа, әгәр килеп һезгә әйтеп китә икән берәй һөйләм, нимәгә ул һиңа дин, ул намаз менән нимә эшләйһең дигән сымак, бер генә һөйләм әйтһә, ошо тимәк, ошо кариндарга керә. Ул бер генә һүзе менән булһа ла, бер генә һөйләм менән һезнең иманыгызны кәметергә тырышып китте, әгәр һез шуны ишетһәгез. Без әлбиттә әйтмәйбез, кешеләр менән аралашмагыз, касыгыз бүтән шундый кешеләрдән. Ләкин һез һәр вакыт хак булырга тиешсез. Кем һәм нимә һезнең иманыгызны кәметә? Ва хулатаил фасад, катышкан кешеләрегез арасында бозыклык таратучылар, ва нафсил аммарати биссу. Һәм үзегезнең хатта нәфсегез, нәфс ибет. Коранда әйтелгән бит инде, аммаратун биссу. Ул явызлыкка сакырусы нәмә. Нәфс. Ва гайри залика мин ал-умур аллати ятараттабу алейха даъфуху ва нақсуху. Һәм шуга охшаш башка нәмәләр һезнең иманыгызны көсһезләндерү һәм юкка сыгарусы
юкка сыгаруга китерүселәр. Фәяхтаҗу иля сәйин хафиф литақуяти ва тәҗдиди. Һәм шуга без мохтаҗбыз тиз генә тырышырга, иманды көсәйтергә һәм яңартырга. Мана ошо нәмәләр турасында буласак безнең китабыбыз. Беренче дәрес тамам, 6нчы биттә туктанык.